birga. Lekin bu so'zlarime Ishonmas bir kunda Şayan allar quyuqda. aytalar to'g'risin. Kimlarsin ul fiksiler Eydeli sir bulsun. Kimlarsin ul fiksiler Eydeli sir bulsun. Kimlarsin u fiksilar? Eydeli sir bulsun. Bal qırtı. Dimdimiç, Нәрсе? sen нишләп кайнатманы банкасыннан гына ашыйсың? Чөнки мин аны яратам. Бал кырты! Көш, кит монда. Син нәрсә? Бу бит гап-гади бал кырты! Шундый гап-гади бер эшләде инде. Dimdimiç, тукта! Кит, зарарлы нәрсә? Шибеннәр зарарлы ул, бал кыртлары файдалы. Аннан нинди файда булсын инде? Бал кыртлары бик эшчән. Алар бер туктаусыз чәчәкләрдән нектар җыя. Алар үзләренең түшләрендә чәчәктән чәчәккә серкә күчереп йөри. Серкәләндерү нәтиҗәсендә чәчәк җимеш я орлыкка әйләнә. Шулай итеп бал кыртлары үсемлекләргә үрчергә булыша. Җыелган нектарны алар бал килеп чыкканча эшкәртә. Аны балалар да, өлкәннәр дә бик ярата. Умарта балы татлы гына түгел, файдалы да. Мин аннан барыбер куркам. Тишли бит у. Бал кыртлары тешләми, әшәа. Ах! А! Хәзер күрсәтәм мин сиңа. Тукта! Ул үзе синнән курка. Залим! Җибәр аны, залим! Ни күртисез мине? Ушсын, мин аны тотмыйм. Аңа юлны күрсәтергә кирәк. Нишек итеп? Бал кырты. Кыз. Эш монда. Шип. Син аңа үти диген тагын. Нишек соң алайса? Кусачка, тик кенә тор. Шуга хәзер. Шакмый. Бал кырты синең кебек кайнатма ярата бит. Син кусачканы тәрәзә янына китер. Ошайды. Юк, булай булмый. Тагын кайнатма китер. Мә бал кырты. Нәм. Әйдә, ушинде. Ашасын инде, саранланма. Жәл түгел, ашасын. Ул синең кайнатмаңнан бал ясый. Борынгы заманда кешеләр балны кыргый бал кортларының ояларын туздырып тапканнар. Соңра кемнеңдер башына бу бүҗәкләрне ияләштерү уе килгән. Киләсе уңышка кадәр яшәү өчен аларга балның бер өлешен калдыра торган булганнар. Бал кортлары яшәгән куышларны кешеләр саклап тоткан. Соңрак бал кортлары өчен кечкенә өйләр умарта төзергә өйрәнгәннәр. Ул йортлар шәһәрчеге умартачылык дип атала. Бал кортлары умарталарда яшәп шунда бал җыя. Умартачы шул балны җыеп, бал кортларын карый. Бал кортлары үзара бик дуст. Алар бер-берсенә иң яхшы чәчәкләр үскән урыннар кайда икәнен сөйли. Берсе бии, калганнары аның биюеннән кая очарга кирәк икәнен белә. Мескенем, Димдимыч куып йөреп хәлеңне алдымы? Тапкан кемнән куркырга? Кара, әйбәт бит ул. Мин курыкмыйм да, ул миңа кайнатма ашарга ирек бирмәде. Хәзер җибәрәбез сине. Ай, кибенә, миңа ярыймы? Юк, Нолик. Бал кыртын иярләргә син кечкенә әле. Я, тыныч кына. Очты, син кая?
үзем күрәм. Ничек сине борып җибәрергә соң? О! Ура! Тыңлай! Юху! Форточканы узып китә язмагыз. Хуш, бал корты! Тыдыш! Караны, Димдимыч, синең тагын кайнатмаң бармы? Бар. Нәрсәгә? Алып кил, бал кортларын кызыктырабыз. Нигә? Ничек нигә? Минем дә очып йөрисем килә. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдә